Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лина Хасаншина, исәнмесез? Районда бертөкле культураларны урып җыю дәвам итә. Калабызның Хәтер берләшмәсе каршындагы куелган мемориаль комплексында үзгәрешләр булачак. Әлмәт шәһәрендә Автоледи 2021 конкурсының зона этабы узды. Бу һәм башка яңалыкларны мин һәм яңалыклар вакыты иҗат төркеме сөйләшәбез. Бүген Долазая елгасы аркылы ябылган күпер ремонты вакытында вакытлыча эшли торган күпер ачылды. Яңа Нәдер, Яңа Кәшер, Кама Исмәгыйль, Бишмунча авылларына, Азнакай районына илтүче күпер алга таба эксплуатацияләү мөмкин булмаганлыктан 11 майда ябылган иде. Әлмәттә килеп китеп йөрүче машиналар Тойсуган яки Яңа Нәдер авыллары аша йөрергә мәҗбүр булды. Вакытлыча күперне халык сорауы буенча чагыштырмача тиз арада төзеделәр. Бу хакта тулырак иртәгә яңалыклар вакытында карый аласыз. Районда бертөкле культураларны урып җыю дәвам итә. Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсеннән алынган мәгълүматларга караганда, 11 августка 22291 тонна бертөкле культуралар җыеп алынган. Уртача уңыш гектарыннан 8,3 центнер тәшкил итә. Агымдагы ел авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре өчен чираттагы сынау булуга карамастан, авыл кешесе күңелен төшерергә гадәтләнмәгән, ни барын җыеп алып киләсе ел уңышы өчен кайгырта да башлаган. Эш кешесен күреп алып, аның хезмәтен тиешенчә бәяләү райондагы матур гадәтнең дәвамы. Шуңа күрә район башлыгы Тимур Нугуманов урып җыю компаниясенең алдынгы комбайнчыларын шәхси бүләкли. Район бюджетына моның өчен акча бүлеп бирелгән. Чираттагы норма үтәлдеме? Һәр комбайнчы акчалыклы сертификатны алу хукукына ия. Араларында Чишмә хуҗалыгы комбайнчысы Виталий Филюшин да бар. Ул хуҗалык эшендә 11 яшеннән. Башта комбайн ярдәмчесе булып эшкә өйрәнгән, соңрак үзе үк икмәк суктыра башлаган. Все знают, что хлеб всему голова. Ипе үстерү изге эш, кемдә булса аны да эшләргә тиеш. Елның нинди килүенә, уңышның нинди булуына карамастан, уңышны басуда калдырырга ярамый. Сколько бы не было, это хлеб. Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсеннән алынган мәгълүматлар буенча 11 августка басуларда 8622 тонна көзге бодай, 1366 тонна көзге арыш, 7300 тонна арпа, 848 тонна солы, 3022 тонна язгы бодай җыеп алынган. Һава шартларының кара килүенә карамастан, хуҗалыклар арасында елында күрә рекордлы уңыш алучылар да бар. Вот на этом комбайне мы скосили 100 гектаров вон на том поле. Двойные волки сделали. Урожайность 25-27. В день вот этот комбайн намолачивал по 115 тонн. На подборе, да? На подборе. 115 тонн. Наил Рафиков фермер хуҗалыгы башлыгы, авыл хуҗалыгы фәннәре кандидаты буларак уңыш алуның серләрен әйбәт белә. Барлык техник чараларны да дөрес үтәргә һәм иң яхшы уңыш бирә торган һава шартларына яраклаштырылган орлык чәчәргә кирәк, ди ул. Давай, поздравляю. Рәдифа Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә Афганстан сугышында катнашкан 450дән артык ветеран, Чечня, Төньяк Кавказ һәм башка хәрби хәрәкәтендә катнашкан 1500гә якын кеше яши. Араларында орден медальләр белән бүләкләнгәннәре дә шактый. Тыныч заманда барган сугышларда һәлак булган якташларыбызның исемнәре калабызның Хәтер берләшмәсе каршындагы куелган мемориаль комплекста мәңгеләштерелгән. Якын арада биредә үзгәрешләр булачак. Тулырак Алса Әмирова материалында. Ризатный Фәхреддин урамында Хәтер мәйданында бүген кызу эшләр бара. Чечен һәм Афган сугышчылары хөрмәтенә куйган һәйкәл яңадан торгызыла. Төзелеш эшләре Татнефть компаниясының финанс ярдәме белән алып барыла. Ул Татнефть генераль директор урынбасары Азат Хәбибрахмановның тырышлыгы белән башлана. Мемориал ачылуга 12 ел вакыт узган. Шул дәвердән бирле ул бер генә тапкырда ремонтланмаган. Сүз уңайыннан Азат Гомәрович үзе дә сугышчы интернационалист булган кеше. На данный момент мы производим демонтаж. Һәйкәлнең нигезе киләчәктә эксплуатацияләүгә яраксыз булу сәбәпле демонтаж эшләрен башкарабыз. Аның нигезе кирпичтән булган, ул гомумән нигез булуга яраксыз, бетон булырга тиеш. Комплексны сүтеп атканнан соң монолит каркастан яңа нигез салу һәм гранит белән тышау планлаштырыла. Реконструкцияләүне сентябрь ахырына тәмамларга планлаштыралар. Һәйкәлләрне реконструкцияләү нефтьчеләр тарафыннан тормышка ашырыла торган социаль проектларның бер юнәлеше булып тора. Моның белән бер рәттән бүген Татнефть компаниясе ярдәме белән шәһәр урамнарын һәм скверларын төзекләндерү, уку йортларының шартларын яхшырту һәм спорт проектларын гамәлгә ашыру эшләре алып барыла. Алсу Әмиров, Дамир Корбанов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.
2020 ел нәтижеләре буенча дөньяда 37,7 миллион ВИЧ-инфекцияле кеше теркәлгән. Шуларның 1,7 миллионы 14 яшькәчә булган балалар. 2019 ел белән чагыштырганда бу 1,5 миллионга күбрәк дигән сүз. Россия буенча 2020 елда илебездә 1 миллион 97,182 ВИЧ-инфекцияле теркәлгән. Бу өлкәдә киеренке вәзгыять Иркутск, Кемерово, Ленинград һәм Оренбург өлкәләре һәм Кырым Республикасы санала. Татарстан исә хәл киеренке булмаган төбәкләр исемлегендә. 2016 елдан башлап илебездә ел сайын махсус мобиль пунктлар ярдәмендә халыкка бушлай һәм аноним тест үткәрелә башлады. Кичәдән башлап якындагы 3 көндә бу тестны әлмәтләр дә уза ала. Тулырак Алсынриева. Бала чакта кеше хыяллар дөньясында яши. Зур үскәч әлеге хыялларны чынга ашырырга кинәт авыруларның тыкшыны укымаучыларга мөмкин. ВИЧ ишрагында елга бер мәртәбә тест тапшыру мөһим. Нәтиҗәсе тискәре булыр дип уйласам да, һәрбер тест бирү алдыннан мин дулкынлану хисе кичерәм. Сәмсез? Исемегез? Алсу. Мондый дулкынлану Татарстан Республикасында әле кичә үк башланган Бөтен Россия акциясендә катнашкан һәркем кичерде. Әлмәт районында ул панорама сәүдә үзәгендә уза. Монда Силәгәй буенча ВИЧ тестының результатын белү мөмкин булган мобиль пункт җәелдерелгән. Это индивидуальный набор на каждого человека. Бу һәр кешегә аерым шәхси җыелма. Бер-берсенә берни дә кагылмый. Җыелмага мамык таякчыгы керә. Аның белән авыз кушылыгыннан Силәгәй җыеп алып, махсус буфер эритмәсенә төшерәләр. Шуннан реакция башлана. Анализлар 15 минуттан әзер була. 10-15 минуттан номерыгызны килеп әйткәч, сезгә нәтиҗәне игълан итәләр. Аноним һәм бушлай һәр кеше үзенең ВИЧ статусын белә ала. Биредә шулай ук Әлмәт җәмәгать сәламәтлеге һәм медицина профилактикасы үзәгедә эшли. Алар шикәр һәм холестеринга тикшерү үткәрәләр. Илдус Хакимов та бүген тестлар тапшырды, ләкин ул үзе өчен түгел, күбрәк яшьләр өчен борчыла. Бу уңайрак була. Больницага йөргәнче, хәзерге заманда инде бит инде бу ширләрне больницада куркынычрак. Менә шундый җирләрдә ул әйбәтрәк дип уйлыйм инде мин. Теләгән һәркем тестларны иртәнге 10-нан 13 сәгатькә кадәр панорама сәүдә үзәгендә тапшыра ала. Шулай ук ВИЧ инфекцияга аноним түләүсез экспресс тестны эш көннәрендә Түбән Мактамада урнашкан СПИД үзәгендә дә узарга була. Алсынриева, Олия Бейрамалова, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Чираттагы әлмәтле 40 алдар корбаны булган. Бу юлы зыян күрүче 20 мең сумга алданган. Бу хәлгә полиция бүлегенең масса күләм мәгълүмат чаралары белән элемтә буенча өлкән инспекторы Резида Мөхәммәддинова аңлатма бирде. Со слов пострадавшего, Зыян күрүченең сүзләренә караганда, ул көймә моторын сату турында игъланны популяр сайтта тапкан. Сатучы зыян күрүчегә үзенең начар ишетүче булуын һәм телефон аша аралашу мөмкинлеге булмавын язган. Язышу барышында сатучы иратка ташлама ясаган һәм көймәне 20 мең сумга сатарга булган. Товарның бәясе бик отышлы булганлыктан, гариза бирүче сатып алуны сузмаска һәм бөтен сумманы шунда ук күчерергә булган. Билгесез кеше аңа товар накладное һәм штрих-код номерын җибәргән. Моның җинаятьче түгеллегенә инанып, гариза бирүче сатучының счетына 20 мең сум акча күчергән. Акча күчергәннән соң ир сатучыга рәхмәт белдерергә һәм сайтта хәбәр калдырырга тели. Тик бу вакытка җинаятьче сайтны бетерә һәм кәрәзле телефоннан чыгарга өлгерә. Аны алдаганнарын аңлап, ир полициягә мөрәҗәгать итә. Әлеге факт буенча тикшерү үткәрелә. Әлмәт шәһәрендә Автоледи 2021 конкурсының зона этабы үтте. Невсебаш каласында Әлмәт, Ознакай, Сарман, Мөслим, Зәй, Баулы, Бөгелмә, Лениногорск һәм Ютазы районнары вәкилләре көч сынашты. Әлеге конкурста хәбәрчебез Алса Амирова да булып кайтты. Мин үзем дә машина йөртергә яратам. Машина йөртү стажым инде 15 ел, ләкин Автоледи конкурсына катнашыр өчен тәвәккәллек кирәк. Ознакай шәһәреннән килгән Альбина Галимуллина бу конкурста инде 5-нче тапкыр катнаша. Ознакайда аның Казанда узган республика күләмендә үткәрелүче ярышларында да берничә тапкыр яклаганы бар. Бер авырлыгы да юк. Ярышлардан дәрт алып кайтам ди ул. 2008 елдан бирле мин шушы машинага рульга утырдым. 13 ел стажым. Аллага шөкер. Бик нык яратам рульда йөрергә. Ярак юлларга да йөрибез. Әлмәттә зональ ярышлар беренче тапкыр уздырыла. Республикабызның көньяк-көнчыгыш районнары этабында җиңүче ханым һәм туташлар машина йөртү осталыгында ярышты. Иң башта шәхси автомобильләрнең техник торышын тикшерде, аннары юлда йөрү кагыйдәләре буенча имтихан тоттылар.
Шуннан соң һәрберсе эстафета, параллель парковка, орт белән гаражга керү, түгәрәк буенча алга һәм артка йөрү, габарит капкалар аша узу һәм стоп линиядә дөрес туктау сыман күнегүләрне үтәде. Биредә төгәллектән тыш вакытта исәпкә алынды. Конкурс уздыруның максаты булып, юл йөрү кагыйдәләрен үтәү, күнекмәләрен ныгыту тора. Конкурс нәтиҗәләре буенча Леногорстан килгән Диана Закирҗанова җиңүче итеп табылды. Икенче һәм өченче урыннарны Әлмәт шәһәр йөртүчеләре Людмила Кулагина һәм Эльвира Ибрагимова бүлеште. Бөтен катнашучыларга да дипломнар тапшырылды. Алсу Амиров, Дамир Корбанов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хасаншин һәм монтажер Алия Бәйрамалова. Сезнең белән сау булашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.